милләттәшләребез, без бүген сезнең белән Балтык диңгезе яры буенда да, шулай ук Тын океан яры буенда да түгел, без бүген Казанның Елга портында, Идел яры буенда. Һәм менә минем артымда гаҗәеп лайнер тора. Ул Мостай Кәрим исемен йөртә. Россия суднолар базарында гаҗәеп уникаль теплоходларның берсе. Әле узган ел гына Түбән Новгород шәһәрендә төзелгән. Анда туристлар гомумән бүтән мөмкин булган заманча шартлардан файдаланып, рәхәтләнеп, Россия шәһәрләре буенча сәяхәт итә. Мостай Кәрим исемен йөртүче әлеге теплоходны Елга кунакханәсе дип тә әйтәләр. Һәм мин сезне бүген менә шушы лайнерны карарга, аның эчендә сәяхәт итәргә чакырам. Теплоход белән таныштырырга теләвебезнең төп сәбәбе әлбәттә аның исеме белән бәйле. Нинди ул мәртәбәле шәхес, Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәрим исемен йөртүче лайнер? Бу сорауга җавабны без Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев белән бергәләп эзләрбез. Беренчедән, безнең Казанда бу кыска гына арада Мостай Кәрим икенче тапкыр. Беренче тапкыр без аның күптән түгел генә 26 августта һәйкәлен ачтык. Сквер белән хактан да Мостай Кәрим безнең өчен иң якын кешеләрнең берсе, бөек башкорт шагыйре, хезмәт герое. Татарстан белән Башкортстан, татар белән башкорт арасын икесен бәйләп, горурланып, язып алып баручы бөек шәхсебез. Һәм инде безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич белән Башкортстанның главасы Радиф Арич үз вакытында кулларны бирешеп, ике халыкның дуслыгы өстеннән ныклап эшли башладык. Һәм хәтерлибез әле былтыр ничек итеп без Габдулла Тукайның һәйкәлен Уфа шәһәрендә ачтык. Менә быел Мостай Кәримнең һәйкәлен Казанда ачтык. Хактан да безнең менә араларыбыздагы җылылык, бер-беребезгә ихтирам, бергә ике халыкны, ике республиканы Россия күләмендә күтәрү хактан да бу бүген горурлык дисәм дә, әле безнең бу зур бурыч та, әле аның өстеннән ныклап эшләргә кирәк. Эшмәкәрлек дибезме, дәүләт эшләре буенча дибезме, конгресслар аша дибезме. Шуңа күрә аның өстен эшләргә туры килә. Башкорт халык шагыйре Мостай Кәрим иҗаты татар кешесенә кичкенәдән үк таныш. Аның озын-озак балачак әсәрен, шигырьләрен әдәбият дәресләрендә өйрәнеп үстек. Авылымның тугайлары аша ераклардан кайтып киләмен. Чишмәләргә ятып сулар эчәм һәм иелеп үзәм җиләген. Гөлләр миңа саумы, саумы диләр, алларыма хушис чәчәләр. Бик сагындым сезне, бик сагындым, үз җиремдә үскән чәчәкләр. Мәскәү-Ростов-Дон маршруты буенча сәяхәт итүче Мостай Кәрим исемен йөрткән 4 катлы гаҗәеп зур лайнер Татарстан башкаласына килеп туктады. Ул туристларга Казаныбызның тарихи урыннары белән танышу мөмкинлеген ача. Менә бүген сәгать иртәнге 8-га килде, обедтан сәгать 2-дә китә. Шушы арада без Казан белән Свияганы гына күрсәтә алабыз. Ләкин аның программада да төн белән дә килү бар. Ул чагында безнең Бөек Болгарда, Чистайда, Алабуганда да күрсәтергә була. Шуңа күрә менә бу бүтән булган мөмкинлекләрне карап, беренчедән аларга күрсәтергә һәм бергә эшләргә. Икенчедән безнең Татарстанда 3,9 миллион халык яшибез дибез. Алар һәр вакытта да ял итәргә телиләр. Һәм отпусклары булганда инде үзләренә планнар корып, кайда барабыз? Татарстанда калабызмы, диңгезгә барабызмы, санаторийга барабызмы, бүтән өлкәгә барабызмы? Менә без әйтәләбез, хактан да шундый әйбәт су лайнеры бар. Мостай Кәрим исемен йөтә торган. Монда бүтән яктан да уңай. Менә карагыз инде, быел җитшәлмәсәгез, икенче елга шушының маршрутларын карап, үзегезгә гаилә белән, балалар белән, әти-әниләр белән, коллектив белән бик матур итеп ял итәргә була. Әйдәгез теплоходның үзе белән танышыйк. Идел киңлекләренә ул әле быел гына чыккан. Судныда шартлар 5 йолдызлы кунакханә белән тиңләштерелә. Шуңа күрә аны йөзүче кунакханә дип йөртәләр дә. 329 пассажирга исәпләнгән. Биредә шулай ук Мостай Кәрим почмагы да бар.
Анда әдипнең китаплары һәм фотолары урын алган. Кіріп қарап шықтық. Бұл яңа технологиялар белән эшләнгән, йөздә торган отель, кунакханә, 322 кешелек. Менә инде сезоннарын быел бетереп, һәм без инде карыйбыз, менә үзебезнең Казаныбызга ул һәр вакытта да, һәр бер маршрутта да кирерлек булсын. Чөнки быел Казаныбыз менә 100 еллыкка карата тагы да матуррак булды. Ул туристик яктан безнең 3-4 урында тора, халыкның җәлеп итү теләкләре белән. Шуңа күрә әле шул вакытта менә бу бүлмәләрендә анимациялар дигәндә, туристик программалар белән дигәндә, ашау-эчү дигәндә бүгенге көндә зур дәрәҗә куелган булса да, әле бу яңа гына эшләп киткәч тә, менә без үзебезнең инде тәкъдимнәрне әйттек Устай Кәрим Балгаштан, аның исеменнән һәм библиотекасыннан башка тагын нәрсәләр белән бөек башкорт халкын күрсәтергә була дип. Менә миңа бик нык ошады, җитәкче әйтте, менә без хәзер шундый фикерләрне җыябыз, чөнки без әле быел беренче тапкыр чыктык, бу безнең өчен бик мөһим дип. Шуңа күрә икенче елга без аларны инде үзебезнең менюга да, программада кертергә телибез дип. Шуңа күрә без әйтәбез, башкорт балымы, бавырсакмы, чәк-чәкме, аның уенчыкларымы, бөтен әйбер. Чөнки без бит инде Уфага, Башкортстанга баргачтан, анда кунакханәләрдә, бүтән ярмаркалар вакытында күреп торабыз, нинди аларның потенциал этно-музей буенча бөтен нәрсәләр белән, һәм ул хактан да туристларга беренчедән җәлеп итәргә дә, икенчедән Устай Кәрим килгәчтән, менә татар, башкорт шушы территорияның, шушы бөек шәхеснең күп кенә тормыш, милли ризыкларын, шәйләрен, бөтен ризыкларын аңлап, җырларын кайтып китәргә хактан да бу бөек халык, әле минем монда гына түгел, әле ул җиргә дә барасым килә, ул монда да аласым килә, бысында әйтәсем килә. Булай дип, менә ул шундый мәгънә һәм мөмкинлек бирәчәк. Хөрмәтле милләттәшләребез, Башкортстанның күренекле шагыйре Устай Кәрим исемен йөртүче менә шушы гаҗәеп лайнерда булган сәяхәтебез сезнең күңелләрегезгә хуш килгәндер дип уйлыйбыз. Сезне Идел киңлекләре буйлап сәяхәткә чакырабыз. Матур яллар, күтәренке кәеф теләп калабыз.